2025 жылға қадар М12 Мәскеу-Қозан трассасында пилотсыз жүк ташушы кірішірге жиналар. Әлгі перспектива турында Россия транспорт министрі орынбасары Кирилл Богданов Қозан Digital Week халықара форумында сөйледі. Ясалма интеллектінің әһәмияті турында келесі язмада. Автомобиль светофорға якынлашуга яшел сигнал берергә вакыт җиткәнен аңлый. Транспорт системасы акыллы интеллект белән тәэмин ителгәндә хәрәкәт уңайлы һәм куркынычсыз була. Татарстан башкаласында интеллектуаль системаның кайбер проектлары эшли инде. Әйтик, яшел дулкын режимы кертелде. Бу светофорны көйләүнең автоматик системасы. Экспертлар фикеренчә, ул юл шартларында транспорт тукталышларын киметә, юл транспорт хәрәкәтләрен кисәтә. Татарстанда автомобильләр хәрәкәтен берничә ел инде видеокамералар күзәтә. Кайберләре хәрәкәтне көйли, икенчеләре кагыйдә бозуларны күзәтә. Алгоритмнар меңләгән сценарийны күрсәтә. Можно, например, получить информацию от... Кайсысы светофор коридорын арттырырга, кайсысы киметергә мөмкин. Ял көндәрендә кайда транспорт күп, кайда аз икәнлеге ачыклана. Казанда узучы халыкара форумда интеллектуаль транспорт системаларының ерак киләчәктә түгел, хәзер үк гамәлгә керәчәге турында фикер алыштылар. Больше акцент делается на едином. Бердәм системага басым ясала, барлык мәгълүматларны бергә җыеп, ышанычлы нәтиҗәгә ирешергә кирәк. Кирәкле инфраструктура барлыкка килгәч, юлларда пилотсыз хәрәкәт чын барлыкка әйләнә. Экспертлар фикеренчә, шул вакытта юлларда хәрәкәтләр дә кимергә тиеш, чөнки акыллы машиналар төгәл дөрес эшли. Фанис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.